Мөслимнең Тукай урамы 56, 58, 60 нчы йортлар ишегалдында төзекләндерү эшләре алып барыла. Ишегалдының бер өлешенә таш җәелеп, эскәмияләр урнаштырылачак. Балалар өчен уен майданчыгына ком түшәләчәк, атынгыч һәм башка җайланмалар куелачак. Моннан тыш, ут баганалары, чүп савытлары, кер киптерү, келәм кагу җайланмалары урнаштыру да каралган. Бүгенге көндә без стоянкада под асфальт основание ясадык һәм и бордюрлар куеп маташабыз инде. Менә бу дворда булачак инде брусчаткадан площадка для отдыха и детский площадка була инде. Проезд юллары кырдан бордюр белән тезелеп чыгачак инде. Банк артындагы мәйданга асфальт җәеп, машина кую урыны ясыйлар. Эшләрне субподрядчы Мөслимнең Мост җәмгыяте башкара, генераль подрядчы Чаллының Автострой оешмасы. Безнең ишегалды Президент программасы республикада барлык ишегалларын төзекләндерүне бурыч итеп куя. Программа 2020 нче елда тормышка ашырыла башлады. Биш ел эчендә барлыгы 6923 ишегалды яңартылыр дип күздә тотыла. Ләйсән Сабирова, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе.